предлагаю вам разобрать еще один пример. На этот раз обратимся к поэзии. Үшінші мектептің география оқытушысы Алсу Шәңгереева ел оқытушысы бәйгесінде қатнашып, Татарстанның ең яхшы 15 оқытушысы рәтенә кірді. Хәзер исә үзенең эш тәҗрибәсен башка педагоглар белән дә уртаклаша. 27 мартта Зәйдә оқытучыларның функциональ грамоталылыкны үстерү буенча семинарының төбәк этабы узды. Зәй районнан бүгенге семинарда башлангыч сыйныф укытучылары, биология, география укытучылары үзләренең мастер-классларын күрсәтәләр һәм үзләренең хезмәттәшләренә педагогик эшчәнлекләре белән уртаклашалар. Семинарның беренче өлешендә укытучылар мастер-класслар күрсәттеләр. Икенче бүлектә республиканың Мәгариф үсеше институты белгечләре чыгышлары тыңланды. По всей республике мы проводим различного рода мероприятия, семинары, конференции, встречи с учителями, с коллективами школ, для того, чтобы рассказать, что нас ждет, к чему мы должны готовиться. И далее уже педагоги будут работать в своих школах, будут общаться с родителями в первую очередь и рассказывать им о том, как обновляется российская система образования. Семинарда катнашучылар мондый түгәрәк өстәлнең файдалы булуын ассызыклады. Әлеге форматта хезмәттәшлек итүне дәвам итәргә теләк белдерделәр. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре.